качта эшкә кирдем трафикка, шунда ничектер машиналар белән кызыксынып китеп, шунда машина ясый башладым. И бер бабай килде миңа, машинасын карап бирде мине бабайдан. Ахмадулла абый исемле инде. Шуннан соң мин киреп киттем шул умарталыкка инде. Шуны белән җинәрә башлаган. Безгә башта 2 грамм бергән. Алар сатып алдык инде, бер ягадан бер 5-6 семья сатып алдык та, хәзер Карпатка ягып карый, шакмыйлар ягып сарыта. Шундый тегене инде. Ягымлы кытлар инде. Шакмыйларда атындай баллы бәҗиләре. Шунда артыра башладык. Аннан соң күчтек камышлыга. Камышлыга күчкәч, безне теге камышлар бит инде. Эш башында без анда бит. Алар шагатарга булышыптылар, укыртлар, кешеләр шактылар иде. Алар күчтек Шокыршага. Шокыршада опять шулай булды. Опять анда юлгар именно, анда опять кыртлар шагатарга булышыпты. Алар күчтек менә Дахар. Монда безгә сельский поселение, президентский сельский поселение безгә җир бүлеп бирде. Җир бүлеп бирде дә без шунда күчтек. Алар безгә менә бу территорияны зур итеп бүлеп бирделәр инде. Шәшәргә мөмкинлек бирделәр. Шәшәбез менә фацели шәшәбез. Додник, мордовник, бөтенсен шәшәп үстерәбез инде. Аннары менә узган ел абыйны итеп абый үзенең пачкасын алып килде инде. Ул харылда тота үзенең пачкасын. Алар белән бергәләп эшлибез, абый белән бергәләп. Рафаил абый буның исеме. Рафаил абый инде. Ул да җәмәгать белән килеп безгә булыша инде. Шәшәбез белән бер тәншли инде. Менә кергәндә күргәнсездер. Анда без фасилия шәчтек инде ул тирәгә. Аны без катыштырып шәчтек синяк белән, синяк и донник инде. Кече елга бирсә ул синяк донник сайнында. Ул беренче ел шагатмы? Беренче ел фасилия шагата. Алар менә колхоз безгә булышты инде. Бик сорагач инде шәчте безгә ни фасилия. Где-то 12 гектар шәчте ул безгә. Һәр бер алар шундан җыялар инде. Бу бит капка берсе юк. Кортка пешәнне шаба бетерәләр. Пешән калмый. Шәчек пешән калмагач битендә кортка берсе юк битендә. 3нче ел үлгәндә калдылар менә колхоз яры шәчкән ялы, соевый, бабой шәчкән. Шулар бабой шәчкән инде. Шулардан җыеп пешкә исән сау калдылар кытлар. Яздан бик яхшы килде. Ну соңына азрак бузылып алды инде. Шуны бузылып алу ярамады кытларга азрак. Бузылып алды бит азрак. Шул вакытта мин медовый не ошатты мин арга. Аллага шөкер балым бар иде. Балым бар әле минем. Медовый итеп су белән булгатып, җылы су белән булгатасын да балны и медовый ибрасин сироп бирәсен аларга. Шул итеп аларны медовый сироплар белән ошатып, шертеп, шул итеп иттем инде. Язда белән әйткәнемчә күп себе өлеп чыкты инде. Яз көндә бик күбесе үлгәләде. Шул интернеттан ниләр карап инде, шулай сатып алырга туры килде, пакетлап алырга туры килде. Олай да красный пасекага бер дә кырт гөжләмәй. Гөжләмәгәч теге настроение юк. Шуңа бетәм апатима та. Балташтан барып алып кайттым, паланан чыгып алдым, мамалаштан кайттым, шулай итеп тага җыеп кайттык инде. Аллага шөкер, ара бик әйбәт булды. Пакетлары зря әйбәт булды. Бер дә зарланып түгел, молодцы, әйбәт пакетлар кайттым. Барысы да әйбәт, мәхәр кайсы 3нче корпус белән тора, кайсы 2нче корпус белән тора. Бик әйбәт эшләр, бик әйбәт җыйлар булды. Аннан соң әйтеп киткәнчә колхоз булышты бит, ничә эштә менә, үчәшкә шуннан балын җыйында.